Каля алейхиссалату вассалам, Рубба әшхаса мадфугин бил әбваби ләү аксама галәллаһи ләәбәррахум. Ләәбәрраху. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, шулай булуы бар. Чәче тузгы беткән, ишектән керергә рөхсәт ителмәгән кеше Аллаһ ни дә булса эшләсен дип Аллаһ белән ант итсә, Аллаһ аның догасына җавап бирер. Шуңа күрә бер кешегә дә түбәнчелек белән, аның тышкы күренешенә, тышкы кыяфәтенә, аның дәрәҗәсенә карап, кешегә түбәнчелек белән чирканып карарга ярамый. Бүгенге көндә без иләшкән, бүгенге көндә без яратабыз кешене, кешегә бәя бирергә, кешене бәяләргә аның дәрәҗәсе белән, аның байлыгы белән, аның тышкы күренеше, аның киеме белән. Бәлки бу кешенең кешелек арасында, кешеләр арасында дәрәҗәсе түбәндер, дәрәҗәсе түбәндер. Ләкин Аллаһ каршында аның тәкъвалыгы аркасында дәрәҗәсе бөек булырга мөмкин. Һәм бүген, иртәгә синең капкаңа шакыган, чәче тузып беткән, ягъни дәрәҗәсе түбән булган кеше, бәлки ул Аллаһ каршында якындыр. Һәм ул Аллаһка дога белән мөрәҗәгать, дога белән эндәшсә, шулай булуы бар, Аллаһ аның догасына җавап бирер. Шулай булуы бар, Аллаһ аның догасына җавап бирер. Бәлки ул сорар Аллаһтан сиңа игелек теләп, бәлки киресенчә. Әлбәттә, бу хәдистә сүз бармый. Чәче тузып беткән кеше дип урамда пычрак эчеп, сугылып, наркоманнар турында, эчеп, сугылып йөрүче наркоманнар турында сүз бармый. Ә сүз бара кемнәр турында? Мөселманнар турында. Мөселманнар турында.